Исәнмисез, хөрмәтле дуслар. TMTV каналында топ клип хит парады старт алды. Атна дәвамында әлеге хит парадта катнашучы клипларны карагыз һәм үзегезгә ошаган клиплар өчен тавыш бирегез. Ә аннары бергәләп нәтиҗә ясарбыз. Мактаулы урыннар билгеләрбез, бер клип белән саубуллашырбыз һәм бер яңа клипне каршы алырбыз. Топ клип хит парадында очрашканга кадәр.